Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فازا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп итүче Аллаһы Субханаху ва Хак Тәгаләгә безнең истигъфарларыбыз, хәмед, сәнәләребез булса иде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең киң рәхмәте белән кемнедер туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Һәм шулай ук әгәр дә Аллаһы Тәгалә үзенең гаделлеге белән кемне дә адаштырса, аны һичбер кем дә туры юлга күндерә алмас. Шуңа күрә шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк һәм Мухаммад бин Абдулла аның колы һәм илчесе саллаллаһу алейхи ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Әссәләмү алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. 2010 елның ахырына килеп җиттек, җәмәгать. Менә шулай вакыт тиз бара. Һәм инде, әлбәттә, һәрберебез без үзебезгә нәтиҗә ясарга тиешбез. Нәрсә узган елда нәрсә эшләдек, нәрсә ниятләгән идек һәм нинди нәтиҗәгә ирештек. Бу беренчедән, җәмәгать, әлбәттә. Икенчедән, киләсе билгеләнгән ялларга, әлбәттә, игътибар итик һәм безнең ниятләребез изге булсын, җәмәгать. Бүген инде телисеңме, теләмисеңме, кибетләргә кергәндә күрәбез, ничек бөтен гавам ошбу бәйрәмнәргә әзерләнә. Шуңа күрә, әлбәттә, без үзебез шуны күреп, нәрсә үзебезнең калебләребездә тыябыз һәм сизәбез. Нәрсәгә безнең калебләребез нәрсәдер күрсә, Нәрсәгә ул, ни сәбәпле ул, нәрсә, дулкынлана башлый, үзгәрә башлый. Шуңа күрә әйтәм бит, әлбәттә, безнең, күбебезнең инде җәһилият тормышлары әле бәлки калебләребездән китмәде һәм хисләре һаман калды, әмма ләкин әгәр дә син диндә икән, әгәр дә син намазда икән, әлбәттә, син үзеңә игътибар булырга тиешсең. Шуңа күрә әйтәм, әйе, һәрберегез белә, киләсе бер ике, өч атна бөтен бөтен шәһәр дип әйтим инде, республика дип әйтмим, бөтен шәһәр инде ял итәчәк. Шуңа күрә без нәрсә эшлибез? Безнең ниятләребез нинди булырга тиеш? Шул турында әзрәк әйтәсе, әйтәп, әйтеп китәсе килгән иде. Чөнки ял булачак. Күбесе ялда була, предприятиеләр эшләми. Шуңа күрә без үзебезнең вакытыбызны ничек сарыф итәбез? Ничек планлаштырабыз? Менә шул турында иң беренче үземә һәм сезгә, әлбәттә, искә төшерә һәм инде әйтәсе килгән идем. Аллаһ Тәгалә Шәрх сүрәнең 7 аятта әйтә: "Фа иза фарагта фәнсаб. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, карагыз. Әгәр дөнья эшләреңнән бушадың, изгелектә вакытыңны үткәр. Изгелектә вакытыңны үткәр. Без бит инде яратабыз акланырга, ә бит. Менә менә бер ярты сәгать кенә бер абзыйга әйтәм, әйтәм, абзый, ничек намазларны укыйсыңмы? Кергән и бер кеше, таныш абзый. Ул әйтә, юк, нинди намаз, минем вакытым юк ди. Мин гел эштә ди. Мин гел эштә. Шуңа күрә менә форсат. Хәзер 10 көн, 2 атна эш булмаячак. Бөтенесе ял итә. Шуңа күрә кил мәчеткә. Аралаш. Файда ал. Дога кыл. Ә без инде монда шәхсән үзем һәм хәзрәтләр һәм һәрберебез Мәчеткә килгән кешегә без ярдәм итә алабыз. Шулай бит инде. Аллаһның рәхмәте яусын, без безнең арабызда күп кем намаз укый белә. Күп кем Аллаһ турында белә. Шуңа күрә башлангыч гыйлемне без бирә алабыз. Килгән һәм бер нәрсә белмәгән кешегә без ярдәм итә алабыз. Шуңа күрә ошбу көннәрдә җәмәгать мәчеткә килгәндә әзрәк Уңга-сулга карап алыйк. Бәлки килгән монда бер бер нәрсә белми торган, әмма ләкин Аллаһка мохтаҗ һәм мәчеткә үзенең күңелен әйе юнәлткән һәм килгән кеше. Шуңа күрә аның белән сөйләшеп, аңа сәлам биреп, матур итеп сөйләшеп, бәлки син сәбәпче булырсың аның намазына. Җәмәгать шундый вакыт, әлхәмдүлилләһ. Иң кыска көннәр һәм иң озын төннәр. Син ничек кулланасың ошбу форсат белән? Син ничек вакытыңны үткәрәсең хәзер? Нәрсә эшлисең син? Чөнки кемдер әйтер, җәй көн. Әйе, җәй көне без чабабыз. Без әйтәбез, период без әйтәбез. Сезон дип әйтәбез җәй көне. Ә кыш көне? Кыш көне без үзебезнең кичәләребезне ничек үткәрәбез, җәмәгать? Шуңа күрә әйтәм бит, Аллаһның рәхмәте, Аллаһның рәхмәте без Рамазан аенда борчыла идек. Ничек инде, ничек инде үзебезнең балаларыбызны уразага өйрәтергә, ураза тоттырырга. Кемдер әйтә, сәхәрдән обедка хәтле, өйләгә хәтле. Кемдер өйләдән ифтарга хәтле тырышты. Чөнки җәй көне ураза озын. Җәмәгать, менә бүген. Бүген сәхәрдән ифтарга хәтле үзеңнең балаңны син ураза тоттыра аласың. Әмма мәҗбүри түгел, әлбәттә. Хикмәт белән, матур итеп өндәп. Чөнки шундый форсат, җәмәгать, ул Аллаһның рәхмәте. Бергә матур итеп, гаилә белән сәхәр ашап, иртәнге намазны укып, бисмилла әйтеп уразага керәбез. Һәм безнең сәхәр җәмәгать биштә, биштә утызда, машалла, алтынчы яртыда безнең сәхәр тәмам. Ә ифтар кайчан? Өч тулып. Унбиштә, биштә, унбиштә, унда. Карагыз инде кыска көн. Субханалла. Ничек без аны кулланмыйбыз, җәмәгать? Ничек без аны кулланмыйбыз, әлбәттә, кемнең Рамазаннан соң әҗәтләр калды, кемдер тота алмады, чир сәбәпле булсынмы ул, авырту сәбәпле булсынмы ул, ул бит инде хәзер тота ала. Ул бит хәзер кайтара ала шул көннәрне. Чөнки без беләбез, әгәр дә адәм баласы ураза тота алмыйча, ягъни аның әгәр дә әҗәте калса һәм ул вафат булса, аның әҗәтләрне аның туганнары кайтарырга тиеш. Шуңа күрә ураза белән уйнамагыз, җәмәгать. Кемдер имезә, кемдер тота алмаган, субханалла, менә хәзер форсат, иң беренче үзебезгә, хәтта нәфел ураза дип әйтәбез, дүшәмбе көнне һәм пәнҗешәмбе көнне ураза тотып алабыз. Шуңа күрә сезне өндим, Аллаһ ризалыгы өчен ул форсат белән кулланыгыз. Әйтәм бит, кайчакта онытылып, нәрсәдер Ураза кермичә, мәчеттә монда ахшам намазда ошбу җегетләрне, ураза тоткан җегетләрне күргәч, бигрәк тә үкенә башлыйсың. Субханалла, кая булдың син? Нәрсә син уйлап җөрисең, субханалла. Менә бит, нәрсә анда? Иртәрәк завтрак, соңрак обед. Менә сиңа ураза бүгенге көнне. Аллаһның рәхмәте яусын. Шулай ук, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, төннәр озын. Төннәр озын җәмәгать, төннәрне белән файдаланыйк. Бит бар бит кыямәт, бар бит кыямул ләйл, бар бит тәһәҗүд намазлары. Шуңа күрә җәмәгать ошбу форсатны кулланып, төннең өченче өлешнең уртасында Аллаһ ризалыгы өчен уянып, догалар, догалар кылып, тәһарәт алып, без тәһәҗүдкә баса алабыз, субханалла. Шунда теләсәң нәрсә сора. Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Фәд'уни әстәҗиб ләкүм. Сорагыз, мин сезгә бирәм, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә әгәр дә аның бәндәсе, аның кылы кулларны күтәреп сорый икән, ул җавап бирмәскә ояла. Ул җавап бирмәскә ояла, шуңа күрә ошбу форсатлар белән кулланыйк, җәмәгать. Тәһәҗҗүд намаз турында аерым бер җомганы сөйләргә була. Ураза турында аерым бер җомганы сөйләргә була, җәмәгать, әмма ләкин минем максат сез иң беренче үземне һәм сезне моны ошбу форсатлар белән кулланырга өндәргә. Һәм ошбу форсат белән кулланып алырга, иншалла. Шуңа күрә әйтәм бит, бигрәк тә шундый көннәрдә, әлхәмдүлилләһ, кышкы кыска көннәр, озын төннәр. Һәм бар шундый хикмәт, Хәсән әл-Басри галимебез әйтә, аның шундый хикмәте бар, һәм мин аны әйтмичә булмыйм, бигрәк тә минем күңелемә ул ятты. Я бни Адам, әнә яумын җәдид, дип әйтә. Эй, Адәм баласы, мин яңа көн дип әйтә. Ва аля амалика шәһид. И синең, синең гамәлләреңә шәһид дип әйтә. Күрәм синең гамәлләреңне. Фагта фагтанимни ва тазаввад минни биамалин салих. Ягъни кыям, чөнки изгелекләрне җый, тупла, тырыш изгелектә. Бу көн сиңа бирелгән, Аллаһның рәхмәте яусын. Яңа көн бирелгән сиңа. Уянасың, әлхәмдүлилләһ аллази ахьяна бәгъдәмә аматана ва иләйһин нушур дип әйтәсең син. Аллаһка шөкер, уяндым, яңа көн килде. Дәвамы, намазлары, изгелекләре, изге гамәлләре. Шуңа күрә әйтәм бит, шунда күбрәк тырышып, әйе. Һәм нәрсә әйтә? Изгелекләрне җый, тупла. Фә инни ин заһабту ла а'уду иля яумил кыяма. Менә нәрсә әйтә. Әгәр дә мин китсәм, ди, яңа көн әйтә. Әгәр дә мин китсәм, мин кыямәткә хәтле кайтмаячакмын, ди. Кайтмыйм, ди. Шуңа күрә, әйе, көннәр үтә, җәмәгать, тиз үтә. Күрми калабыз, субханалла. Шуңа күрә әйтәм бит, менә киләсе 2018 ел кемдер борчылып утыра, нәрсә бу доллар белән булыр. Кемдер борчыла үзенең бизнес буенча, бизнес өчен, әй бит. Әмма ләкин Алла субхан тәгалә ул әйтә, изгелек кыл, гыйбадәттә бул. Шулай ук хәдис искә төшә, җәмәгать. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ни'матани магбунун фихима кәсирун минән нас." Ике нигъмәткә кешеләр гафил булырлар. Ике нигъмәткә кешеләр гафил булырлар, ягъни җиңел, ягъни э, карыйлар һәм бу ике нигъмәтнең кадерен белмиләр. Пәйгамбер заман әйтә, ас-сиххату, ас-сиххату вәл фараг, сәламәтлек һәм буш вакыт. Ике нәрсәгә адәм баласы җиңел карый, кадерен белми. Беренчесе ул сәламәтлек, икенчесе ул буш вакыт. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, сәламәтлекне ныгытыр өчен безнең Аллаһның рәхмәте яусын мөмкинчелек бар. Әйе, кичтән ятыр алдыннан урамга чык. 20-30 минут әзрәк җәяү йөреп кил. Без бит инде Аллаһның рәхмәте, күбебез машина белән җөрибез. Ияләштек гел утырып торырга. Шуңа күрә хәтта арыдан арыдың син, хәтта син каяндыр эштән кайттың, әмма ләкин кичкырын тормыш иптәшеңне җитәкләп, балаларны җитәкләп син нәрсә урамга гына чыгып кер. У 20 минут сөйләшеп, аралашып балалар белән. Үзеңнең балаларны син күпме син игътибар бирәсең аларга? Әлбәттә, син акланасың, машалла, шул хәтле син мәшгуль, син бит инде ризык табып йөрисең. Әмма ләкин балага игътибар җитми җәмәгать кайчакта. Һәм бала белән үзең аңа үрнәк күрсәтәсең. Менә бу киләсе ялларны планлаштырыгыз. Дөрес булсын. Синең балаң бу чыршыга, елкага карап тәэсир ителмәсен. Тәэсирләнмәсен. Ул синең уразаңа, ул синең намазыңа, ул синең Коръән укуга карап тәэсирләнсен. Шуңа күрә әйтәм бит, җәмәгать, бу форсат. Язып куегыз. Язып куегыз, хәтта шундый тәкъдим менә шәхсән үзем шундый тәкъдим итәм бит. Монда өйләгә килеп, Хәзер сөйләштек Фанил хәзрәт белән, монда дәресләр оештырырга, иншалла, өйләдән икендегә хәтле дәрес булачак. Менә монда өйдә тәһарәт алып, өйләгә килеп, өйләне укып, дәрес тыңлап, икенде намазын укып, икендедән соң ахшамга хәтле Коръән укып, җәмәгать, 3 сәгать факат. 3 сәгать. Уникедән өчкә хәтле җәмәгать Аллаһ ризалыгы өчен син гыйбадәттә, изгелектә, монда мәчеттә булырсың. Шуңа күрә тәкъдим планлаштырыгыз. Әйтәм бит, балаларыгыз менә бу көннәрдә алар файда алсыннар. Сездән, аралашудан. Һәм аралашубыз безнең җәмәгать булсын татарча. Инде мин шәхсән үзем бу ахыргы теге вакыйгаларга бигрәк тә мөнбәрдән дә бер нәрсә әйтмәдем, хәтта хәзрәтләргә дә әйттермәдем, чөнки бу сәясәт. Әмма ләкин утырып, түрәләрне сүгеп, имеш, татар телене саклап калмадым дип, бу җәмәгать ялган. Без безгә үзебезгә тел кирәкми чөнки. Безгә кирәкми ул. Һәм телебезнең кадерен белмибез без. Шуңа күрә кемнедер монда, кемгәдер тел тидереп монда гайбәт сөйләп утырырга түгел. Үзеңнән башла беренче. Өеңнән башла беренче. Мин монда килгәндә бит, мин бөтенләй татарча сөйләшмәй идем. Менә рәхмәт бабайларга, Аллага шөкер, хәзер дә менә басып торам, үзем русча уйлыйм, а татарча сөйлим. Әле миңа озак кирәк үземне үзгәртергә, җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен булсын. Телебезне саклыйк, әмма ләкин кая саклана? Кая телебез саклана? Гаиләдән башлана ул. Гаиләдән башлана. Телебездә, динебездә, гореф-гадәтебездә. Шуңа күрә бер-беребезне яратып, матур итеп, әйе, тәрбияләп, дин буенча, сөннәт буенча җәмәгать яшик. Яңа ел бәйрәмнең мухитына батмыйча, телевизор карап, хисләнеп, өйдә ятмыйча, килегез мәчеткә. Килегез биш вакыт намазларга, Аллаһка шөкер итәргә, киләчәк өчен дога кылырга. Акулю каули һаза ва астагфируллаһу ли ва ләкум.